اقرأ باسم ربك الذي خلق. Ничек үзебезнең иманнарыбызны ныгытырга, ничек үзебезне ихласлыкта зур дәрәҗәдә тотырга. Без сез белән аңлаш яша башладык, аның турында һәм әйткән идек. Иң беренче адым ул үз нәфесебезне күрмәү. Мин бер кем, минем кулымда бер нәрсә юк. Менә шуны аңларга, белергә кирәк, кардәшләрем. Икенче уртачылык. Нинди генә өлкәдә булмасан, бөтен өлкәдә, кардәшләрем, уртачылык кирәк. Артыгы да кирәкми, бик әзе дә кирәкми. Урта юл белән барырга кирәк. Һәм әлбәттә бу, кардәшләрем, кагылышлы өстәмә гамәлләргә, фарыз гамәлләрне әлбәттә үтәргә кирәк. Өченче күп төрлелек. Гыйбадәтләрнең төрлеләре бар. Bir türlü гыйбадәт, икенче төрле гыйбадәт белән алмаштырырга кирәк. Һәм әлбәттә аның вакытын да алмаштырсак, үзебезгә җиңеләйтербез. Дүртенче ул ат-тадарруҗ дип атала. Ат-тадарруҗ, кардәшләрем, ул гыйбадәттә шама белән әкренеп алга бару. Ни өчен бу мавдуатларында яшәбез? Чөнки кайбер чакларда динебезгә чакырган вакытта күп мусульманнар ялгышалар. Мисал өчен китерәм. Әгәр дә без бер хатын кызга дөрес кием телибез икән, хиҗаб киюен телибез икән, кемдер әйтергә мөмкин. Ярый, син менә яулыгыны пока кимитер, ну узын күлмәк ки. Яисә киресенчә, яулык ки, а джинсы да йөри аласың дигән сүзләр әйтү, ул тадарруҗтан, ул гыйбадәттә әкренә барудан түгел. Бу хата зур. Бу зур хата. Чөнки асылда иң беренче адым инде дөрес киенергә кирәк. Бер кеше дә башка кешегә син хатын кызга теге рөхсәт итә алмый анарга теге яулык кимәскә яисә теге күренә торган прозрачный облегающий киемнәрне киергә. Иң беренче, иң асыл ул кием дөрес булырга тиеш, яулыгы да, киеме дә булырга тиеш. Бу әкренеп гыйбадәт баруда алга түгел, бу хата. Яисә икенче мисал, бер кешегә әйтәбез, мәсәлән, әйдә намазга басырга, анага намаз укуын телибез икән, әйтәбез, менә бу атнада син минем белән бер рәкат намаз укыйсың да китәсең. Бер атнадан соң 2 рәкат намаз укыйсың. Бу да, кардәшләрем, хата. Бу гыйбадәттә алга бару түгел. Бу дөрес түгел. Бу тадарруҗтан түгел. Шуңа күрә менә бу хаталардан без ерак булырга тиешбез, кардәшләрем. Ләкин тадарруҗ нәрсәдә була? Нәрсәдә без алга бара алабыз? Мәсәлән, бүген син 2 строка Кур'ан укыйсың, иртәгә 3 строка. Бер атнадан соң ярты бит укыйсың. Бер ай узганнан соң ярты Кур'ан укыйсың. Алга бару менә шул гыйбадәтләрдә. Яисә төнге намазда, тәһаҗҗүд намазында бүген басып торып 2 рәкат намаз укыдың. Бер атнадан соң 4 рәкат укыйсың. Аннар бер ай узды да 8-11 рәкат укыйсың. Менә нәрсәләрдә. Ягъни гыйбадәттә алга бару ул истәмә гыйбадәтләргә кагылышлы. Фарыз гамәлләр, асыл гамәлләрдән алардан башларга кирәк. Менә ул иң кимендә. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля хадис кудусida безгә әйтә, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ әйткәнне безгә хәбәр итте. Бөтен гамәлләрдән иң яраткан Аллаһка ул фарыз булган гамәлләр. Кешегә йөкләнгән гамәлләр. Менә шуның белән адәм баласы Аллаһка якыная башлый да, кардәшләрем. Ягъни фарыз гамәл ул асыл. Фарызда бер ничектә бүлә алмыйбыз аны. Бүген син бер намаз укыйсың, иртәгә 2 намаз укыйсың, алай түгел. Иң асылда беренче адым 5 тапкыр көнгә, ну фарыз намазны үтисең. Фарыз намаз, мәсәлән, 5 минут алып тора, шулай бит. 5 ка 5 25. Но син көн сайын 5 намаздан башларга тиешсең. Менә шул беренче адым ул. Менә калганын өстәмә суннат булсынмы, нафил булсынмы, монда син әкренеп алга барасың. Тадарруҗ дигән нәрсә 2 нәрсәдә була, кардәшләрем. 2 төрле була ул. Ул шариатта һәм ул ишек ябылган. Ягъни Аллаһ индергән кануннарда инде всё, бетте ул. Чөнки Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Ал-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ни'мати ва радиту лакум ал-ислама дина." Менә бүген динегезне төзеп бетереп, тулы кылдым. Бирәсе ниъмәтләремне дә ислам дине белән бергә биреп бетердем сезгә. Һәм риза булып,
ислам динен сезгә ихтияр кылдым. Әл-Маида сурасы 5-нче аят. Ягъни шариат хөкемнәр буенча ишек ябылды инде ул. Ә икенче төрі ул гыйбадәттә. Менә монда инде Аллаһ кушканча без алга бара алабыз. Өстәмә гыйбадәтләрдә. Һәм тагын бер нәрсә бар кызык. Ул сезгә кызык була дип уйлыйм. Ул кардәшләрем гыйбадәтләр арасында мөһим һәм иң мөһим гыйбадәтләр арасында аерым. Бу кардәшләрем динебездә фикул аулавият дип атала. Мисал өчен китерәм. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям Муаз ибн Джабалны Йеменгә җибәргәндә шундый киңәшләр бирде. Иннaka сатати qawman ahli kitabi fa idha ji'tahum син ахл китапларга барасың. Һәм аларга барып җиткәч ди, нишергә? Фад'уhum ila an yashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Аларга килеп җиткәч, аларга Аллаһ берлегенә ышану һәм Мухаммад пәйгамбәр икәнлеген шуны тасдиқла, аларга хәбәр бир, шунарга шәһадәт китерсеннәр ди. Бу беренче. Бу гыйбадәтләр арасында, мөһимләр арасында иң мөһим иман китерү. Чөнки әгәр дә кешедә иманы юк икән, монда файдасы юк. Син кеше янына килеп, сигарет тарта икән, карагы, сигарет тартмасаң яхшырак инде. Тукта, какой сигарет? Бу Аллаһка да ышанмый. Ничек син монарга сигарет турында аңлатасың? Бу Аллаһка да ышанмый. Ул сиңа әйтә, минем тәнем нәрсә телим, шуны эшлим. Ничек син кайда анда эшең? Яисә кешегә әйтә алмыйсың, әнине хөрмәтлә. Иманы юк икән, ул нәрсә тели, шуны бу дөньяда эшли. Берничек тә синне көчләтә алмыйсың. Берничек тә. Хатының имансыз икән, мәсәлән, кешенең ике кеше мәсәлән, икесе дә имансыз. Иманы юк икән, нәрсә генә тиге әйтмәсен дин ягыннан, тигез кабул итми, чөнки иманы юк аның. Хатын да шулай, имансыз булган иренә ничек тә әйтмәсә дә теге, былай эшләргә кирәк, чөнки Аллаһ тәгалә әйтте, тегеләй эшләргә кирәк, чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям шулай әйтте. Аның файдасы булмас. Шуңа күрә иң беренче, иң мөһим ул иман китерү. Аллаһ берлегенә һәм Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям аның пәйгамбәре икәнлегенә. Дәвам итә. Фа инһум атаъу лак. Әгәр дә сиңа алар итагать итсәләр, ягъни моны кабул итсәләр, всё, дәвамы бар моның. Дәвамы ничек? Фахбирхум анна Аллаһа кад фарада алейхим 5 салаватин фи кулли яумин ва лейла. Аларга Аллаһ Тәгалә 5 тапкыр көнгә намаз фарз икәнлеген итте, аларга хәбәр бир шуның турында. Бер тапкыр көнгә түгел, иртәнге намазна түгел, ясту намазна түгел. Фарыз намаз 5 тапкыр көнгә. 5 минут буламы ул синдә? 3 минут, 10 минут буламы? Но фарыз намаз ул иң беренче. 5 тапкыр. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтмәде, 3 тапкыр көнгә, 1 тапкыр, 2 тапкыр, 2дән башла, 1дән башла, 5 тапкыр диде. Дәвам итә. Фа инһум атаъу лак. Һәм әгәр дә алар сиңа итаат итсәләр монарда, дәвам итә. Фахбирхум анна Аллаһа кад фарада алейхим садақа ту'хазу мин агнияихим фатурадду аля фуқараихим. Аллаһ Тәгалә байлардан алып фақирләргә бирү закат фарыз итте икәнлеген аларга хәбәр бир. Менә 3нче адым. فإنهم أطاعوا لك هم أجر الله سنجا أن بلاد إتعاد يتسلر بذلك فإياك وكرائم الأموالهم Allah'ın mallarını hürmet et, Allah'ın malları sana haram. وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ اللّٰهِ حِجَابٍ. Hem zalim itirip, upkaletken, yani hadilsiz ravuşta upkaletken kişinin dığasın korktu. Çünkü onun arasında hem Allah arasında birinin de hicab yok. Yani dığası kabul bula. Lakin eğer de sen imanlı kişini göresin iken, bir kolunda sigaret, ikinci ayakta arakı. Neseden başlamak gerek? Eğer de sigaretten başlasan dürüst bulmaz. Dürüst bulur arakıdan başla. Bunun imanı var indi Allah'a aşanğan. Şuna göre arakıdan başlamak gerek. Arakı turunda anlatmak gerek. Ondan sonra da sigaret bulur. Şuna göre bu fikul avlawiyat dip atalar. Bu da kardeşlerim dinimizde Allah'a şükür var. Şuna göre kardeşlerim tadarruc degan narsalarda biz albatta şolay biz yaratgan narsalarda da bulurga mumkin. İmam Malik shunday motor so'zlar aytdi. Alloh bilan ant etaman deydi. Alloh taolo nishik
ризыкны кеше арасында бүлгән, шулай ук гамәлләрне дә кеше арасында бүлгән. Шулай кемдер намазда актив, ләкин уразада пассив. Ягъни үстәмә уразалар тотмый ул, намазда күп намаз кыла икән. Кемдер ди уразада актив, күп нафил намазлар укый икән. Ләкин садакада пассив, садакасын бирми. Кемдер садакасын бирә, башка нәрсәдә дә пассив. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә ди белем бирде, һәм аны таратырга мөмкинчлек бирде. Һәм мин белмим ди, синдә булганы миндә булганына караганда яхшырак микән Аллаһта, юк микән, яисә бер тигез микән? Шундый матур сүз әйтә. Шуңа күрә кемдер ярата намаз укырга, шул намазда күбәйт. Кемдер ураза тотарга ярата, шуны күбәйт. Кемдер садака биргә ярата, шуны күбәйт. Ягъни әкренәп гыйбадәтләрдә алга барырга кирәк. Һәм күңелгә әлбәттә кардәшләрем рәхәтлек, җиңеллек, тынычлык килә. Ни өчен? Беренче намазлар укый башлаганда кеше тынычлана, рәхәт булып китә, тыныч. Ләкин алга бармыйча шул намазларда калса, янәдән бераз вакыт килгәннән соң моның барлыкка тынычсызлык килә башлый. Ни өчен? Чөнки тормыш ул бер урында торганда сине артка алып китә. Артка алып китмәс өчен алга барырга кирәк. Шуңа шул гыйбадәттә, белемдә булсынмы, гел алга барырга кирәк. Син яратасың икән, алга бар. Үз мәсьәләсендә нәрсә син яратасың. Һәм ахырда кардәшләрем, әйтәсем килә, шул тәдәрруҗ дигән нәрсә ул безнең иманыбызны ныгыта, диндә булуыбызны ныгыта. Һәм Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аби Хурайрадан ике сахихта килә бу хадис, шундый матур сүзләр әйтә. Искә генә төшәм, инна дина юсра. Хакта бу дин җиңел. Ва ла юшадда дину илля галаба. Ләкин кем булса да аны авырайта башласа, ягъни ул үти алмый торган гамәлләрне кыла башласа, истәмә гамәлләр турында сүз бара. Дин аны җиңә, сындыра кешене. Фасаддиду ва қарибу ва абширу. Шуңа күрә аны дөрес итеп тотыгыз, Аллаһка якыныгыз, шамшатланыгыз. Шуңа күрә кардәшләр, менә шул 4 шарт безгә җиңеләйтә гыйбадәттә булу. Иң беренче үз нәфсебезне күрмәү. Икенче кардәшләрем уртачылык. Өченче төрлелек гыйбадәттә. Һәм дөртенче менә шул тәдәрруҗ гыйбадәттә әкренәп алга бару. Шакыр Аллаһ Тәгалә һәр безгә дә гел алга барырга насыйп итсә иде, чөнки шул алга баруның нәтиҗәсендә финишта ул җәннәт булачак иншааллах. Субханака Аллаһу ва бихамдик, ла илаха. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين